Узган шимбәдә Зәйнең 4-нче мәктәбендә республика күләм конференция булды. Эзләнүләр һәм уңышлар офыклары дип исемләнгән фәнни практик чарага Татарстанның башка районнарыннан Сорман, Алабуга, Чистай, Әгерҗе, Кукмараның мәктәп укучылары килде. Боевого настроя, с радостью делиться тем накопленным опытом, теми исследованиями, которые вы провели, и с хорошим настроением провести этот день. Бер кабинетта укучылар татар филологиясеннән, икенчесендә экология, биологиядән әзерләп килгән эшләрен жюрига тәкъдим иттеләр. Конференция төрле юнәлеш буенча 7 секциядә барды. Лингвистика, филология, математика, валеология, туган якны өйрәнү буенча фәнни эшләр тикшерелде. Укучыларның барысы да ныклы әзерлек белән килгәннәр. Жюри әгъзалары эшләрне бәяләгәндә аларның эштәлеге, теманы ачу, эшне башкаручының логик фикерләве һәм үз фикерен белдерү усталыгы, тыңлаучылар белән элемтә урнаштыра алуына игътибар итте. Эзләнүләр һәм уңышлар офыклары гамәли фәнни конференциясенең 15 еллык тарихы бар. Быел ул республика күләм статус алды. Соңыннан җиңүчеләр һәм призерларны бүләкләү тантанасы булды. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.